Яшкыш авылы янында 1000-гә якын Казанның күп балалы гаиләсе җир кишәрлекләре алган. 1 елга якын вакыт үтә, ләкин әле бу урында беркем дә йорт сала башламаган. Бүгенге көндә без монда үй төзергә мөмкин. Үй, мунчалар, өйләр, әйбәт матур өйләр белән мунчаларны төзергә. Коммуникацияның булмавы безгә бик читен. Күп балалы Камил белән Эльвира Сайфетдиновлар 6 сотый җирне 5 ел көтә. Тик суы, юлы, әле уты да булмагач, йортларын салырга тотына алмыйлар. Бүгенге көндә көтәбез, качан безгә монда ут керәләр, юл качан була, андары инде төзергә мөмкин башларга. Без җәй буе монда килеп китеп йөрдек, инде җиләкләр ашап, сулар эчеп, рәхәтләнеп ял итеп. Әле юллары да булса, коммуникациялар булса, без монда Алла бирса йорт салып, бөтенебез бергә килеп шулай яшәрик. Бу урында күп балалы гаиләләр төпләнеп калсын өчен әлегә хәл ителгән бердән-бер мәсьәлә ут. Аны кертү өчен хезмәт күрсәтүче компаниягә гариза язасы да 5-6 ай көтәсе. В рамках инвестиционной программы Ут белән тәэмин итү вакыты 4 айдан 6 айга кадәр, 2015 елдан алып 2019 елга кадәр Шелтер компаниясе Каймар бистәсендә һәм Сакуры җирлегендәге җирләрне тоташтырды. Комитет земельных и имущественных отношений, здравствуйте. Коммуникация проблемасы белән күп балалар кайнар линия телефонына да еш шалтырата. Элемтәне җир һәм милек мөнәсәбәтләре комитеты булдырган. Основная часть вопросов, которые поступают. Иң популяр сораулар җир алу өчен чиратка басарга кая гариза язасы, ничә сутыйга дәгъва итәсе, җирләр каян бирелә дип кызыксыналар. Җир мәсьәләсе четерекле диләр Казан мэриясендә. 14 мең гаиләнең яртысы гына җирле булу участоклар җитмәүдән. Бүген Биектауның Яшкыш авылы янында бирәләр. Декабрьдән мартка кадәр Күлсәет бистәсе, Дачный авыл җирлеге һәм Константиновкада биргә планлаштыралар. Тагын 500 җир кишәрлеген Каймар, Күлсәет, Лаеш районының Сакуры бистәсендә әзерлиләр. Федераль җирләрне үзләштерү буенча эш бара. Коммуникацияләр белән тәэмин итү буенча бар өмет федераль программаларда да Илсур Метшин. вода камень точит. Тамчы тамып таш тишерәләр. Без бу мәсьәләне хәл итү кирәк дип һәрвакыт әйтә киләбез. Еш кына безне ишетәләр, бу мәсьәләдә дә ишетерләр дип ышаныйк. Моның өчен бик күп казна акчалары кирәк. Без үз чиратыбызда кушылып программа эшләсен өчен үз өлешебезне кертергә әзер. Коммуникацияләр булмагач, Казанда гаиләләр бирелә торган җирләрдән күпләп баш тарта. Быел 206 гаилә алмаган, ә күпләр хыялга тугры калып сабыр гына көтә. Үзеңнең йортыңнан чыгып, рәхәтләнеп саф һавада йөрүләре үзе ничек рәхәт булыр иде. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.